MTV. Yaxşı yangalıklar tez tarala. Начарлары мизгил ішінде. Xayrli kech dostlar. Tatmos TV kanalında Tatar шоу бизнесінің ең қайнар яңалыкларын туплаған шоу біз тапшыруы. Сезгә үземнең язгы сәламнәремне мин, Динә Валиева җиткерәм. Әзерләгән яңалыкларым арасында күңеллеләре дә, әллә ни яхшы булмаганнары да бар. Димәк, бүгенге чыгарылышта Гүзәлем Инстаграмында бер туктамый бәйгеләр үткәрә. Зөлфия һәм Җавид Шакировларның улы Искәндәр Шакиров әти-әнисен җырчы дип санамавын белдерде. Илсия Бәдретдиновага тавык бүләк иткәннәр. Татар радиосы диджея Ләйсән Таишева 3 айлык улын күрсәтте. Әлеге һәм башка яңалыклар алдагы 1 сәгать дәвамында шоу-біз тапшыруында. Димәк, башладык. Инстаграм безнең тормышыбызга көннән-көн ныграк үтеп керә. Татар җырчылары анда үзләренең иҗатлары белән бүлешеп кенә калмый, язучылары өчен төрле бәйгеләр дә үткәрә. Бу күренеш соңгы арада көн сайын диярлек җырчы Гүзәлемнең Инстаграмында күренә. Җырчы әле яулык, әле чәчәк бәйләме, әле косметика уйната. Сәлам, кадерле минем подписчикларым. Язгы конкурслар дәвам итә һәм инде киләсе бүләк. Сез беләсез, бүләкләрнең мин иң яхшыларын гына сайлыйм. Киләсе бүләк ул безнең Вильдан стоматология клиникасыннан 5000 сертификат услар. Бәйгеләрдә катнашучылар да шактый. Әмма араларында бу күренешне ошатмаучылар да бар. Гүзәлемне подписчиклар санын арттыруда, үзенең Инстаграмының кызыгын бетерүдә гаеплиләр. Җырчыга бу бәйгеләрне уздыру нигә кирәк? Һәм аларның максаты нидә икән белү өчен Гүзәлемнең үзенә мөрәҗәгать иттек. Чыннан да бүгенге көндә минем һәр көн дисәң дә була конкурслар үтә. Ул нәрсәдән башланды? Мин 1 ай элек үткәргән идем шундый конкурс. Анда мин тюрбаннар разыгрывать иткәндем. Һәм кешеләр шулай күп катнаштылар һәм сорадылар миннән тагын конкурслар. Башта шул тюрбаннар гына конкурсларга куя идем. Хәзер инде бүтән матурлык салоннары чыга башлады, миңа сертификатлар биреп әйтәгезәл конкурс ясыйгыз дип тәкъдим итә башладылар. Ләкин мин ул матурлык салоннарын үзен барып карыйм, үзем ясатып карыйм, аларның услугаларын дип әйтик инде. Һәм үзем тикшергән салоннар һәм инде килетләрне генә конкурсларга куям. Һәм нәрсә әйтәсем килә, бик күп подписчиклар миңа рәхмәт әйттеләр шундый конкурслар ясаганнар өчен. Һәм тагын да күбрәк подписчиклар җыела минем профильдә һәм аларга файда гына дип уйлыйм инде мин. Узган атнада татар интернеттын шаулаткан иң зур хәбәрне эстрадыбызның җырлы гаиләсе Зөлфия һәм Җавид Шакировларның улы Искәндәр Шакиров тудырды. Үзе дә җырлар иҗат итүче егет әти-әнисен җырчы дип санамавын белдерде. Бу хакта Искәндәр бер матбугат чарасына биргән интервьюсында әйткән. Кеше җырын җырлап йөргән җырчыларны хөрмәт итмим. Алар чын җырчы түгел. Җырчы үзенә җырларны үзе язарга тиеш дип сөйләгән ул. Журналистның бу сүзләр әти-әнигә дә кагыламы дигән сорауына Искәндәр кагыла дип җавап биргән. Зөлфия һәм Җавид Шакировлар үзләре әлеге уңайдан бер кайда да бернинди дә комментарий бирми. Искәндәр бу гамәле белән генә тукталып калмады. Күптән түгел яшь җырчы үзенең яшьтәше, шулай ук яшь җырчы Гөлназ Асаевага карата Инстаграмда ямьсез сүзләр язды. Сәбәбе нидә дисезме? Искәндәр үзе барысын да менә булай аңлата. Дело в том, что человек очень нелестно отозвался о моем творчестве, о нашем творчестве, которое мы делаем со звукорежиссерами, с монтажерами. Все, что я делаю, она сказала, то, что это ширпотреб, щуп, то, что песни у меня щуп, то, что нет смысла, нет ничего в этом, то, что это все вообще просто пустой звук, то, что на сцену мы выходим в каком-то ширпотребе, я, мои танцоры и остальные ребята, которые со мной работают, то, что наше творчество не имеет смысла. Мне это очень не понравилось. Поэтому, Гульназ Асаева, это сообщение, надеюсь, до тебя дойдет, и ты поймешь свою вину. Яшь җырчылар Казанда узган бер концертта очрашкан. Сүзгә дә алар шунда килгәннәр. Интернетта Искәндәрнең гамәлләрен кайберәүләр пиар дип атады.
яшь җырчыны яклаучылар да, аның белән килешмәүчеләр дә бар. Мен инде бу әйберне беренчедән Татар радиосыннан ишеттем, чөнки 1 сәгатьләп аның турында килсәләделәр. Һәм шул ук көнне мин инде Илназ Гариповның концертына баргач, ул егетне күрдем. Ул как раз ул вакытта Гөлназ Асаева белән 3нче этажда бер бүлмәдә утыралар иде, сөйләшеп инде аралашып. Мен әйтәм, слушай, син әйтәм, әллә Татар радиосына түләдеңме шул хәтле? Мен әйтәм, пиар синең кырыеңда. Лайта юк, менә мин моны шундый фикер әйткән идем, инде интервью биргән идем. Һәм инде журналист мине аңламыйчы үзенчә аңлап шундый фикер җиткергән инде укучыларга дип инде. Һәм инде барлык нашы Татар радиосында инде барлык тамашачылар аны бәлки дөрес аңламагандыр. Ул инде анда татар эстрадасы турында татар эстрадасын тыңламый дип. Дөресен әйткәндә, мин дә татар эстрадасын тыңламыйм. Мин үземнең җырларын да тыңламыйм. Мин чит ил эстрадасын тыңлыйм. Шуңа күрә бу нормаль хәл. Менә нигә килгәндә инде һәрбер кеше, һәрбер җырчы җырны үзе язырга тиеш. Бәлки ул аның фикере. Мин дә үзем җырны язган бар, но ул җыр ни булай инде шуткасы манрак кына. Шуңа күрә профессионал композиторлар бар. Biz алардан яздыртабыз. Ә инде кеше үзе язып шушы җырларны җиткерә икән, молодец. Ул бит инде үзе яза бит җырларын. Шулай бит? Молодец. Илсия Бәдретдинова концертлар куеп йөрүен дәвам итә. Бу көннәрдә җырчы һәм аның төркеме Башкортстан якларында. Илсия гастроль тормышыннан кызыклы мизгелләрне бик теләп тамашачысына да күрсәтә. Шундый кызыклы мизгел күптән түгел бер концертта булган. Илсиягә Роза исемле тавык бүләк иткәннәр. Тавыкны бүләк итүче узган ел җырчыга 7 чиби бүләк иткән булган инде. Привет! Привет, Белекей! Привет! Керсонзин! Мальчиклар талгы! Привет! Эй! Эй! Әлеге тавык Илсиягә концерт вакытында бирелгән беренче оригиналь бүләк түгел. Моңа кадәр дә җырчыга кызыклы бүләкләр биреп килделәр. Алар арасында уклау, ит, песи баласы бар. Булар гына түгел, концертына килеп Илсиягә хәтта кияүгә чыгарга тәкъдимдә ясаганнар иде. Минем бар име, яшәүдән дә көчлерәк ярата торган кешем име, ну мен аңа башта ук әйттем. Минем яңадан бер яраткан кешем бар, Илсия Бәдретдинова диде. Әгәр көнләшмәсәң генә без бергә булырбыз дидем. Беләсең ул нәрсә диде. Мин дә аны яратам, әгәр дә ул сиңа чыгарга риза булса, шул бергә торырбыз. Бик тиздән Хәмдүнә Тимергалиеваның халыкта зур шау-шу тудырган шәхси видеоблогы Хәмду блогның яңа чыгарылышы чыгачак. Исегезгә төшерәм, әлеге видеоблогта Хәмдүнә Тимергалиева юмор форматында актуаль мәсьәләләргә карашын белдерә һәм шаян киңәшләр бирә. Шулай ук ул татар эстрадасын фонограммага җырлаучылардан коткару максатында Стоп Хәмдүнә исемле рейдлар үткәрә. Видеоблогның яңа чыгарылышында нәрсәләр буласын авторлар Татмус ТВ телеканалының баш мөхәррире Алмаз Гыйлметдинов һәм Татар радиосының баш мөхәррире Айваз Садыров сер итеп саклый. Нәрсә дип әйтим, көтәбез. Хәмдүнә блогы киләчәктә дәвам итәчәк. Бүгенге көнне сценарий әзерләнә. Менә үземә дә ошап китте ул. Яңа чыгарылыш булачак. Халыкка күрсәтәчәкбез. Бик кызык булачак. Ансы тегесенә караганда да кызык булачак. Мен бик рәхәтләнеп көтеп торам инде аны уйнарга. Татар радиосы диджее Татарстанның халык артисты Рима Ибрахимованың кызы Ләйсән Таишева 3 ай элек беренче тапкыр әни булган иде. Ләйсән һәм аның тормыш иптәше Александрның уллары туды. Малайга Ролан дип исеме куштылар. Шушы көннәрдә Ләйсән халыкка улының йөзен күрсәтте. Диджей моңа кадәр дә интернетка улы белән төшкән фотоларны кертте. Әмма аларда кичкенә Роланның йөзе күренми иде. Ләйсәннең инстаграмына язылучылар сабыйны әтисенә ошата. Без исә Роланның сәламәт һәм көчле егет булып үсүен теләп калабыз.
Татар җыр сәнгатен яратучыларның иң көтеп алган вакыйгасы TMTV премияләрен тапшыру тантанасына бик аз вакыт калып бара. 3нче тапкыр уздырылучы бу чара быел 3нче биеклек исеме астында үтә. 21 апрель көнне Казанның пирамида күңел ачу үзәген кабатланмас шоу яулаячак. Заманча формат, танылган артистлар, иң популяр җырлар, булар барысы да бер сәхнәдә. Гадәттәгечә TMTV премиясе йолдызларның кызыл киләменнән үтүе белән башланып китәчәк. Грандиоз тамашадан читтә калмагыз. Билетлар Кассир.ру сайтында һәм 297 43 77 телефоны аша. Бу урында сүзне коллегам Дамир Зиннатуллинга бирәм. Ул гадәттәгечә сезнең өчен бик кызыклы репортаж әзерләгән. Бу юлы Дамир Татарстанның ат казанган артисты, танылган җырчы Алсу Абелханова белән машина салонына барган. Алсу Абелхановага нинди машиналар ошаганын һәм җырчының иҗатыннан һәм шәхси тормышыннан яңалыкларны беләсегез килсә, бездән аерылмагыз. Шоу без йолдызлар турында барысын да беләбез. Сәлам дуслар, шоу-без тапшыру әкрен генә дәвам итә һәм бүген бездә кунакта Татар эстрадасының популяр артисты, Татар җыры фестиваленең лауреаты Алсу Абелханова. Алсу, сәлам. Исәнмесез, хөрмәтле дуслар, исәнмесез. Ничек хәлләр? Хәлләр әйбәт. Алсу үзенең машинасында килде һәм без бүген Sky Service һәм Can автосалонына Алсуның машинасын техник күрсәтүгә алып барачакбыз. Һәм инде синең машинаны караячаклар, диагностик үткәрәчәкләр һәм үзләренең киңәшләрен әйтәчәкләр. Син әзерме? Әзер. Алайса, дуслар, без Sky Service Can автосалонына юл тотачакбыз. Киттек, Алсу. Бу машина үзеңнекеме, яисә кемнеке? Машина минем иптәшнеке, иремнеке. Чөнки үземнең машинаны кардан просто чыгарып булмады. Үзеңнең машинаңны син еш менә техник тикшерүләргә алып барасыңмы? Һәр вакытта да каратып торасыңмы? Үземнең машинаны мин үземнең машинага кагылган да юк, чөнки бүтән әйберләрне ирем карап бирә. Син үзе Дөресен әйткәндә, күптәннән рульдә 2000 елдан 18 ел. Ләкин мин тәгәрмәчне дә алыштыра белмим. Димәк, юлда тукталып калсаң, нәрсә булса, бер эшләй алмыйсың. Әйтергә дә куркам, тукталып калганым юк, беләсеңме? Әгәр дә тукталып калган булсам, әгәр дә тәгәрмәчем әйтмим, сөйләмим әле мин берне. Күз тидеремен тагын. Аның кирәге килеп чыккан булса, әлбәттә инде бөтен эшне эшлисең. Но вот Ходай саклады, тәгәрмәчләрем дә не подводили ни разу. Шуңа. Син була нинди автоледи менә кызу йөритер алмы, сабыр автоледиме? Но менә элек яшь булганда, әле кияүдә булмаганда, балаларым булмаганда, мин шул хәтле кызу йөридем, гел трассада, гел бит инде ике шәһәр арасында әниләргә кайта идем. Буран булсынмы, гололед, анда ниндидер менә авыр атмосфера җылда булса да чыгып китә идем, исемдә китми иде һәм бик кызу йөридем. Инде балалар тугач Сабыр итәргә туры килә. Бик сабыр гына түгел, минем холкым да башкача үзгәрде инде. Һәм мин бик тыныч кына, шундый в развалочку. Беренчедән мин седаннар бик яратам, джиплар яратып бетермим. Ул просто джип бит инде җылда ничектер надежныйрак дип әйтәләр трассада. Шуңа джипта да йөрергә туры килде, ләкин мин яратам седаннар. Чын леди буларак седанга утырып, шундый в развалочку, йомшак машинада йөреп, хисләнеп, салмак кына җырлар тыңлап, Син хәзер йөри торган машинаң ничәнче менә сан буенча? Ой, мин санамадым, 2000 елдан башлап, иң беренче минем спортивная девятка иде. Аннарысын Вишневый идеме? Юк, аквамарин, менә шундый төстә. Перламутровый аквамарин. Аннарысын Espera, аннарысын Toyota, так, аннарысын так 1 2 3 4 5 6-нчы. Иң истә калганы беренчеләрендә, әйме? Әлбәттә, девятка минем ул спорт машинасына бераз анда скоростлар, движок спортивныйга әйләндергән иде. Жесткие стойки были, 4 стойка. Ул минем машина 140-та поворотка керәдри, прямо 140 белән барсаң да поворотка бик әйбәт кенә кирип китәдри.
һәм мин ул машинаны дөрестән дә хәтерлим һәм бик яратам. Ул минем исемдә калды, чөнки ул беренче машина һәм ул шундый нык машина иде. Аллага шөкер, алар мине беркайчан да не подводили. Ярар, Алсу, әкрен генә инде хәзер синең иҗатың турында, гомумән синең турында сөйләшербез. Яз көннәре килеп җитте, яз көннәре бара, сизелеп тора. Сезон әкрен генә ахырына якынлаша башлады. Син гомумән сезон белән быел канәгатьме? Мин бик канәгать үземнең быелгы сезон белән, чөнки бик күп эшләргә өлгердем. Бик күп җырлар яздырдык, яңа җырлар, 2 клип төшердем, Аллага шөкер. Иң уңышлы эшләр нәрсә булды? Иң истә кала торган. Алар күп булгандыр, концертлар, чыгышлар, очрашулар, клиплар дип әйтгәндә, иң кызыгы нәрсә булган иде? Бөтен бер кызык безнең профессиядә. Чөнки без бит инде клип төшерсәк тә, концерт белән барсак та, алар барысы да бик күңелле үтә. Күңелле үткәрергә тырышабыз инде. Чөнки ул рутинный эш түгел, ничектер күңелеңне биреп эшлисең бит, әйе. Җанга рахат, әйе. Филус Хахиров белән сез инде җырны яздырдыгыз, дуэт җыр башкардыгыз. Әлеге дуэт турында сорыйсым килә, ничек барлыкка килде идея, кем тәкъдим ясады, сөйләп җибәр әле. Аның идеясы бик гади генә, чөнки ул җыр туганга 2 ел тулды инде. 2 ел элек без аны Мәскәүдә Кремль концертный залында, Кремль сараенда җырладык, зур проектта. Менә шушы Кремльдәге проектка без махсус шушы җырны әзерләдек һәм Луиза Батыр Булгари безгә рөхсәт итте ул җырны җырларга, чөнки үзегез беләсез, ул бөтен кешегә дә рөхсәт итми, аның җырларын җырлап булмый публично. Һәм шушы җырны без заманча аранжировкалар ясап Мәскәүдә, заманчарак, инде яңартыбрак безнең яшь тамашачыга да шулай ук танытырга дип эшләдек һәм Луиза апага шулай ук күрсәттек, ул бик канәгать булды. Шушы менә аның рөхсәтеннән башлап инде без ул җырны шушы Мәскәүдә дә, Мәскәү сәхнәсендә дә җырладык һәм берничә концертта. Хәзер әлеге клипка мин белүемчә әкрен генә клип төшерелеп бара. Клипны кайчан тәкъдим итәргә уйлыйсыз? Клипны без төшердек, төшерәбез дип җырдык та, наконец-то киҗип клипны төшереп бетердек. Хәзер постпродакшн бара һәм 1-2 атнадан әзер булыр дип уйлыйм һәм безнең тамашачылар, кызыксынган тамашачылар TMTV телеканалында күрерләр дип шул хәтле ышанып калам. Соңгы тапкыр синең белән инде без дияләрне карарга бардык һәм инде алып кайттык дип тә әйткән идек. Ничегрәк анда сырыйлармы, кая ул дияләрме, ничегрәк? Беләсезме, ул дияләр үсә, үсеп киттеләр. Хәзер инде аларга яңа сарайлар тагын әзерләргә, чөнки теге мин алып кайткан дия ул вообще шундый ияләшеп китте. Безнең өйдә булган бөтен сыерлар белән, үгезләр белән дуслашты. Вот, аңа без аерым бер сарай төзергә булдык. Дөресен әйткәндә, беләсезме, менә дөрестән дә безнең кеше халык шул хәтле тиз ышана бетмәй бергә. Хәтта минем туганнар авылдан шалтыратып алып, шул дияне кайттыгыз, кая яшисең ул дип сораганнары бар. Представляешь? Менә ышанганнар. Ышаналар. Син ул шу дияне алып кайттыгызмыни, кайда яшисең, кайда урнаштырдыгыз дип сорыйлар. Мен әйтәм, неужели сез ышанасыз улай бергә? Без бит әйтәм фермада булдык. Шәһәр өчен генә мен әйтәм шул фермада тапшыру ясадык дип аңлаттым инде. Менә куркмыйсыңмы, менә шулай без шаярдык, сиңа кеше ышана. Аннан соң икенче юлы ышанмаска мөмкиннәр. Шаяру ул шаяру, алдау ул алдау. Мин бер кайчан да бер кешене дә алдамыйм, алдарга тырышмыйм, дөресен әйтергә тырышам. Пиар өчен барырга мөмкинмесең менә шундый? Юк, мин грязный начар әйберләр яратмыйм пиар өчен, менә кайбер кеше пиар өчен әллә нәрсә дә уйлап чыгара. Юк, мин улай берне бик тә яратмыйм. Кеше ул уйлап чыгармасаң да үзе уйлый. Понимаешь, любой нәрсәдән ул үзе уйлап чыгара, кирәкме, кирәкмәгәнме әйберне. Шуңа күрә өстәп торырга мин яратмыйм. Менә синең турында димәк гайбәт сүзләре кашан булса да, имеш-мимешләр. Синең тормышта булмаган хәлләрне уйлап чыгарганнар бармы? Әлбәттә бар. Дип уйлыйм. Булмаска мөмкин түгел. Аллага шөкер, мин аларны ишетмим. Үзем ишетмим. Татар эстрадасы гомумән барысы да теге чиста, барысы да яхшы, гайбәтсез, барысы да әйбәт дип кенә әйтәләр, ләкин алай түгел икәнен шулай да ассызыклап узалар. Син моның белән ризалашасыңмы?
Ой, мин бер кешене Да туктап алырсың. бер кешене дә тәнкидлисем килми. Начар дип әйтмәс идем. Һәрбер кеше үзенчә тырыша. Һәр кешенең, һәр җырчының үзенең урыны бар. Начар әйберләр сөйлисе килми. Бер көн турыда да шуңа белмим. Һәрбер кеше үзен үзе белә. Шуңа үзеңне белсәң, матур гына үзең шулай кеше белән аралашып йөрсәң, башка кешедәш булмасын дип яшим. Миңа киңәш кебек булды. Юк, үземә әйтәм мин. Менә минем үземнең девиз шундый. Дуслар, без Can Auto Sky сервиска килеп җиттек. Хәзер инде без синең белән машинаны калдырабыз һәм инде әлеге автосалонга, Can Auto салонына керәбез һәм инде безнең машинаны карап бирәчәкләр. Нәрсә эшләргә уйлауларын безгә барысын да сөйләячәкләр. Әйдә киттек, керәбез. Асу, инде хәзер менә монда Kia автомобильләре җыелган, монда төрле модельләр. Син моны күрәсең. Син яраткан седан модельдә монда бугай седанга охшаган инде, седан түгел әле минемчә. Бу полуседан, ниндидер аның багажнигы белән туташкан. Менә сиңа хәзер мин мөмкинлек бирәм. Сиңа охшаган машина янына барып утырып карарга. Әйдә. Үзем саулым. Әйдә. Беренчедән мин оранжевый төсләр яратмыйм, кызыл төсләр яратмыйм. Или ак, или кара. Менә хәзер спортичны карыйбыз. Ни өчен? Син бит мондай внедорожниклар яратмыйм дигән идең. Беренчедән аның төсе бик матур, бежевый, благородный. Но салоны кара. Әйдәгез ак салон табабыз, ак салон яратам мин. Менә бу машина. Карыйбызмы? Нинди? Optima. Шуны карыйбыз. Бу инде шулай ук кара төсле, моның иче нок күннән эшләнгән. Утырып карыйбызмы? Мөмкинлек бирсәләр, утырабыз. Синең өчен хатын-кыз буларак, сиңа автомат яисә механикамы? Әлбәттә автомат. Но механикада мин утырып йөрим, бер проблемасыз да. Ләкин автомат әлбәттә бик җайлы. Беренчедән, безнең менә шундый бүгенге заманада, пробкалы заманада, һәм инде әлбәттә ул удобство. Багажникка килгәндә артист кешегә багажник зур булырга тиештер инде, әйме? Багажник та зур булырга тиеш, артта да бик күп урын булырга тиеш. Костюмнарны, күлмәкләрне торган. Менә бу сиңа туры киләме, әйт әле. Так, моның биеклеге миңа бераз җитми, но аның биеклеге джипларда гынадыр инде. Ә булай бик просторный, бик киң. Бик киң. Монда үземдә киреп утырып бара алам, йоклап әгәр дә инде үземә урын җитмәсә машинада. Ә менә автомобильгә утырганда, менә яңа машинаны алдыңды, син менә инде булса ритуал бармы? Хәзрәт яисә мулла чакыртып көнне булса да укытасыңмы? Мин бисмиллалар укыйм, үзем әтидән укытам. Шанасың. Әти инде ул бик орша, ул дөрес түгел, тимер эчендә укырга нәрсәгә кирәк, ул бит үй түгел ди. Мин барбер инде дугалар куям, ышанам. Меня зовут Кирилл, менеджер отдела продаж Кинтука. Вас как зовут? Алсу. Дамир. Приятно, Дамир, здравствуйте. Смотрю, приглядели автомобиль. Ну, из всех, что представлены, у нас вот глаз упал на эту. Замечательный выбор, на самом деле. Это автомобиль с высокой проходимостью, причем при всем, если у вас есть автомобиль по программе Trade-in, мы сможем сделать очень выгодное предложение для вас. Первое, это как раз-таки то, что вы к нам пришли, то, что вы нас выбрали, это 50 тысяч рублей на 17-й год автомобиля выпуска, да? Дальше, 50 тысяч по программе Trade-in, мы ваш автомобиль выкупим за очень хорошую сумму и как раз-таки предоставим сумму 50 тысяч дополнительно. И при рассмотрении автомобиля в кредит также 53 тысячи. В совокупности эти все три акции суммируются, и общая выгода получается 153 тысячи рублей. Интересное предложение для вас? Думаю, что да. Аласыңмы? Сиңа ашады алабыз. Сиңа кичкенә генә бүләк ясарга инде алайса. Айе. Тогда покажите нам, расскажите внутренности, в чем преимущество, нәрсәсе яхшы, нәрсәсе начар. Ну, давайте начнем тогда, раз уж мы здесь стоим, начнем прямо и отсюда. Огромнейший багажник, поместится все, что угодно. Вот. Покупки из Ашана можно будет легко сложить сюда, они здесь будут себя комфортно чувствовать. Костюмы. Здесь нам важны, чтобы костюмы и колонки, аппаратура, стойки. Именно этот автомобиль, который вам нужен. Потому что здесь непосредственно вот в этом положении больше 510 литров. Если мы разложим с вами сиденье полностью в ровный пол, здесь будет 1275 литров. Иң мөһиме. Менә бу көзгө. Менә шу көзгедә. Бизәнәсеңме әлеге кызга карап? Шулай төзәтәм, чәчләремне иртә белән.
бүтін әйбіремне қарайым да, аха, матур булса, все, миңа барысы да ошый. Менә шулай. Алайса алабызмы? Аласыңмысың миңа? Кредит үземә алырга туры килә миндә. Айе. Ярар, киттек, әйдә алабыз. Синең машинаны инде юдылар. Хәзер әкрен генә искә күтәрергә тиешләр. Хәзер нәрсә булачагын безгә Радик сөйләп бирер инде. Радик, әйдәгез әле. Машинаны чыгарабыз, куябыз подъемникка. Подъемникта бергә хәзер күтәрәбез и уже машинаның астын карыйбыз, ходовойларын и Синең инде булса теләкләрең бармы? Нәрсәсен карарга кирәк? Кыш көне төрле проблемалар була. Буйны карасак, нормальный, әгәр состояние сәбәт булса, инде мин бик канагать булыр идем. Рульгә бәрми, андай әйберләр юк синдә алайса. Булай бер нәрсә дә борчымый. Ну, менә хәзер бит инде без алыштырабыз җәйге сезонга көпчәкләрне һәм менә шушы җәйге сезонга бит инде әзерләргә машинаны, шуңа күрә әйдәгез ходовойны карыйк, бераз ниндидер мелочларны шулай карап битик. Алайса әйдәгез машинаны чыгарыйк. техническое состояние автомобиля отличное, то есть по ходовой, по диагностике ничего не обнаружено. Можете дальше эксплуатировать автомобиль. Сейчас вы можете пройти в зону, клиентскую зону, в зону отдыха. Мы еще проверим электронику автомобиля. Это буквально займет минут 10 и вас отпустим. Алайса тормыш иптәшеңә бишле куйырга кирәк. Бер нинди проблемалар юк, бары тик менә бер урында гына клипсы төшкән. Аны инде минем уйламамча үзең дә ябыштырып куя аласың. Әйе, ничек булса да бәлки әле бүген ясап та куйырбыз. Ярар, минем ирем дөрестән дә әле күптән генә түгел күрсәткән иде машинаны, шуңа ул бик карый машиналарын. Шуңа күрә Алайса киттек без клиентлар көтә торган зонага, анда утырып торабыз, аралашырбыз. Асу инде машинаны хәзер карыйлар, без монда син белән аралашып алырбыз. Менә сиңа карап торам, син инде күптәннән беләм. Син шундый ничкә, шундый теге менә хатын-кызлар инде менә шундый күңелгә рәхәт кеше. Ләкин әлеге менә шундый чибәр, мөлаем хатын-кызлар артында кайсы вакытта усал менә шундый тәләпчән, бик кырыс хатын-кызлар була. Менә син нинди икән ичке халәтеңдә? шигырь дә бар бит, үзе усал, үзе сөйкемле дигән. Алсулар турында бәлкем син дөресен дә әйтәсеңдер. Минем хукымны инде гаиләм белә. Йомшак та булам, усал да булып китәм. Хатын-кыз буларак инде тормыш, гаилә тормышын алып барганда төрле хәлләр була торгандыр. Кемгә ничек? Усал да була аласың, тәләпчән дә була аласың, кайсы та шундый йомшак та буласың, дәме? Ситуацияга туры китерәсең. Ну, стараюсь естественный булырга. Менә нинди бар шундый. А син скандаль кеше була аласыңмы? Ну, менә син минем турда скандаллар ишеткән бармы? Менә юк шул, менә кирәк. Значит, юк. Тормыш иптәшеңә килгәндә, мин менә аңлыйм, син һәрвакыт аның турында әйтәсең. Ул сине мораль яктан да, эшеңне дә һәрвакытта да менә ул яктан мөнәсәбәтләре яхшымы? Әйе, ул гел мине алга таба ничектер направляет, поддержкасы да бик зур. Бер кайчан да менә алай эшләмә, булай эшләмә дими. Вдохновляет, булыша. Мин аңа бик рәхмәтлемен. Менә кайсы вакытта финанс якка караганда мораль яктан ярдәм кирәк. Кайсы вакытта мораль яктан алсак, күбрәк финанс ягы кирәк. Нинди яктан күбрәк булыша ул сиңа? Кайчакта мораль яктан, кайчакта финанс яктан да булыша. Төрлечә була. Чөнки без гаилә һәм бүтән әйберне бергә эшләргә тырышабыз. Менә бергәләшеп алга барырга тырышабыз. Мин дә шулай ук күбрәк мораль яктан поддержка эшләргә тырышам. Гаилә булганда шулай тесный взаимосвязь булырга тиеш. Шул вакытта гына бергә генә ниндидер нәтиҗәгә килеп була. Син менә гомумән күп артистлар кебек шәхси тормышыңны, менә иреңне, балаларыңны яшерәсеңме? Менә күп сөйләмәскә тырышалар бит инде. Күп әйбер әйтмәскә тырышалар. Син шундыйракмы? Яисә шәхси тормышны барыбер ничек булса күрсәтәсең, күренә, кая булса чыга? Ну, кая булса да чыга, ләкин күп теге басым ясап гаиләне күрсәтергә тырышмыйм. Һәм минем ирем дә үзе яратмый, ул публичный кеше түгел, ул яратмый. Менә әгәр дә аның фотоларын, күп видеоларны куйсаң, менә гаиләдә булган хәлләрне әгәр дә соц челтәрләрдә куйсаң, аңа бик ошап бетми улай бер. Шуңа мин рөхсәт сорап кына, кайчак теге үзе белмәгәндә генә аз гына. Һәм балаларны шулай ук сирәк кенә күрсәтәм, еш түгел.
культ ясамыйм балалардан. Сезнең инде 2 бала бар. Бик күп еллар бергә тормыш итәсез. Тормыш иптәшегез белән нигәдер бу сорауны барып бирәсе килә. Әле дә көнләшү хисе бар микән? Әле дә менә әлеге хисләр сүрелмәгән микән? Яисә инде тормыш иптәшең синең иҗатка кирип киткәнеңә ияләште һәм инде ничектер җиңел карыймы? Ул күрсәтмәскә тырыша. Әлбәттә көнләшү бар. Күрсәтмәскә тырыша. Барыбер ничектер сизәсең? Кайсы моментларда сизәсең син аны? Зәм сораулар була кайчак. Менә бу ничегрәк дигәч җавап бирәм. Но по большому счету безнең бер-беребезгә ышаныч бик көчле. Дөресен әйткәндә, күп очракта синең татар эстрадасында дуслар да егетләр минемчә. Синең гомумән кызлар арасында дуслар бармы? Кызлар арасында Резеда Шәрәфиева, Гүзәлия. Егетләр шулай ук. Мин егетләр белән дуслыкта яши беләм. Мин дуслыкны төзә беләм. Менә Зөфәр Хәйретдинов, Ринат Гәрәев, Равил Харисов, без дөрестән дә дуслар һәм мин иң беренчедән үземнең дусларым белән иремне таныштырдым һәм без гаиләләр белән бергә хәзер дуслыкта яшибез шулай ук. Менә бүгенге көндә дә мин бернинди булса Мәсәлән, менә Рамил Әймеддинов яшь егет, шулай бит, без аның белән шулай ук менә клипта төште. Мин иң беренче ирем белән таныштырам. Алар ирләрчә сөйләшәләр, уртак тел табалар. Менә шул чиракта гына мин шулай ук дуслыкны поддерживаю. Көнләшергә сәбәп булмасын өчен инде, дөресме? Шуның өчен әлбәттә, менә әйтәләр, монда егет белән фотога төшкән, монда егет белән төшкән дип. Мәсәлән, ул фотоларны бөтенсен минем ирем күреп, белеп, кешеләрне белеп, шулай минем белән бергә аралаша. Яңа клиплар бармы? Яңа клиплар, яңа җырлар чыгып торамы? Менә табадан гына төшкән яңа клипым "Синең янга барам" дип исемләнгән җырга Гүзәлия Шәрәфетдинова бүләк иткән җыр. Бу җырга без 3 ай клип төшердек. Аның монтаж барды, постпродакшн барды. Һәм менә бүген мин ул клипны сезгә алып та килдем. Әгәр дә мөмкинлек булса, күрсәтергә дә мөмкин. Рамил Әймеддинов белән нәрсә бәйле сезне? Бер шәһәрдән генә булумы, яисә бер шәһәрдән һәм безнең бер коллективтан чыккан без. Ул йөргән коллективның җитәкчесе минем иң бик якын дус Әлфия Рамазанова. Без подруги дип әйтергә мөмкин. Близкие. Һәм инде менә Рамил аның укучысы. Һәм минем якташ та буларак, укучысы да буларак, һәм Филюс Кахировның да хәзер укучысы буларак консерваториядә укыта бит ул. Шуңа менә шулай бергә иҗат итәбез һәм Рамил ул бик шундый заманча егет, шундый креативный. Мин аны клипта төшерергә уйладым. Син әлеге мизгелдә Рамилгә ничек булса да барыбер ниндидер ярдәм күрсәтәсең. Менә синең күтәрелгән вакытта эстрадага кергәндә шундый бер кеше булса, син шат булыр идең микән? Булдымы икән андый кеше? Аллага шөкер, минем юлымда только әйбәт кешеләр очрады. Алар барысы да ярдәм кулында суздылар, дусларча. Һәм бүгенге көндә дә без шулай ук тату дуслыкта яшибез. Бик күп Зөфәр Хәйретдинов җырларын җырладым мин шулай бит. Ул миңа элекке бит инде сату, ниндидер теге акча эшләү вопрослары юк иде. Һәм менә ул миңа үзенең иң матур җырларын бүләк итеп, ничектер мине эстрадага матур иттереп кертеп җибәрде матур җырлары белән. Мин аңа бүгенге көндә дә рәхмәтлемен. Һәм киңәшләре бик күп булды, әйбәт киңәшләре. Аның хатыны Зөһрә апа, без аның белән бик дус. Ул хәзер дә шалтыратып хәлләрне белешә. Без бер-беребезгә нидер киңәшләр бирәбез. Аллага шөкер, дуслыкта яшибез. Эстрадага менгәндә менә авыр моментлар кайсы вакытта булды икән? Булдымы гомумән менә сынам дигән? Булды андый вакытлар. Әмма ләкин менә минем әйтәсем килә, безнең яшьләребезгә һәм эстрадада булмаган яшьләребезгә дә әйтәсем килә. Иң авыр, иң начар, менә син әйтмешли, сынам дигән вакытларда да алар только файдага. Менә күпме андый вакытлар булды. Шушы мизгелдән соң яңа ступень башлана. Ниндидер яңа рывок ул, беләсезме, менә именно менә начар сынам дигән вакытлар, кайфләр төшкән вакытларда менә үзеңә переоценка эшләп, көч җыеп, яңадан балкып китергә мөмкинлек ул. Нинди моментларда булды? Нәрсә булды? Нәрсә белән бәйле? Финанс, мораль, тормышта? Мораль яктан булды. Мәсәлән, бер төркемдә эшләп, ул төркем таралды. Ул таралды да эшсез калган вакытлар булды. Шушы
минуттан соң мин башка юллар эзли башладым. Репертуарымны яңарта башладым да, тагын да күбрәк ниндидер яңа мөмкинлекләр ачылды. Андый вакытлар булгалады. Менә ничек уйлыйсың, хәзерге мизгелдә татар эстрадасында беренче кем ул? Менә сине санамыйча инде. Кем дип уйлыйсың? Мин үземне дә беренче дип санамыйм. Һәм беренче, ну кайсы яктан карарга инде? Гастрольләр, җырлар. Беренчеләрне безнең халкыбыз, безнең тамашачы үзе белә. Мин әйтмәсәм дә. Әмма ләкин менә бүгенге көндә беренче булсаң, аны менә тотып калырга кирәк һәм беренче булып калырга кирәк. Менә шунысы инде әлбәттә катлаулырак. Синең популярлыгыңның пиги дип әйтик, иң өстә торган моментлар ничәнче еллар иде? 2004 еллар, наверное, менә мәхәббәтнең соңгы төне, паралкалар дип исемләнгән җырлар белән чыкканда дип уйлыйм. Һәм беләсезме, менә минем иҗатымда ничектер тигез генә барды. Мин бик тиге балкып, очып, өскә менеп тә киткән вакытларым булмады. Аллага шөкер, төшеп калган вакытлар да булмады. Мин бик канәгать, бик риза. Шуңа чөнки менә сез үзегез дә беләсездер, кеше бик биккә менә һәм аннары бик тә тиз генә һәм болезненно төшеп китә. Шуңа күрә минем үземнең тамашачым бар, үземнең ниндидер бер мин үземнең юлымнан китмәскә тырышам, борылмаска, мин үземнең имиджымны саклап калырга тырышам. Иң беренчедән беркемгә дә ошамаска, бөтен артыннан да бер нәрсә дә кабатламаска. Һәм шушы вакытта менә синең үзеңнең булган тамашачың синеке булып калса, мин канәгать һәм тигез генә барырга, төшмәскә дә, искә дә үрелмәскә, әкрен генә, матур гына иҗатыңны ничектер алып барырга. Менә популярлык сиңа тиз генә килеп җиткән вакытта, менә әзрәк кенә, менә шулай бераз тиз рывок белән булган чагында баш әйләнеп киттеме? Рывоклар булмады минем. Баш әйләнгән чаклар булдымы соң? Бер нәрсә дә белмим. Ул, беләсезме, баш әйләнүдән түгел, ничек әйтергә, кешенең әлбәттә тормыш юлында процесслар гел бара. Рост, наверное, от этого и зависит. Менә и профессиональный, и душевный дип әйтик. Чөнки кайчак менә авыррак чаклар була, кайчак даже менә кешене күрә алмый торган вакытлар да була. Бик сөйләшәсе килмәгән вакытлар була. Кайчандыр киресенчә бик теге хисләнеп, бөтенесе белән аралашып, дуслашып киткән вакытлар да була. Төрле чаклар була. Чөнки артистлар алар тоже кешеләр. Әмма ләкин менә минем яныма килеп, миңа сүз кушып, мин сүз дәшмичә борылып китә торган гадәтемне мин хәтерләмим. 21 апрель ТАТ Муз-ТВ телеканалының ТМТV премиясын тапшыру тантанасы узачак. Син әлеге номинантлар арасында булачаксың микән, катнашачаксың микән, җиңергә телисеңме? Белмим, ансын вакыт күрсәтер. Номинантлар арасында булырмы дип ышанып калам. Ә менә инде җиңүен ансын безнең тамашачылар үзләре күрерләр дип уйлыйм. 21 апрель шулай ук кызыл келәм буенча узырга насыйп булыр дип ышанам, үзем дә ышанам. Әлегә син ничегрәк, әлегә кызыл келәмнән узганда үзеңнең күлмәгеңне уйладыңмы, узачаксың микән? Берничә план бар, берничә проект, дизайн дип әйтик. Хәзер инде уйлана башладык, вакыт күп калмады. Шуңа Алла бирсә. Шак катырга уйлыйсың инде? Юк, шак катырасым килми, үземнең стилемдә буласым килә. Стиль дигәннән, синең дә шулай ук кыска итәкле күлмәкләр булды. Ул чаклар сиңа теге ялу хисе китермиме? Барыбер теге ничегрәк карыйсың элеккеге Алсу Әбелхановага? Нишләп, нәрсәсе бар аның, нинди уят нәрсәсе бар. Мин бүгенге көндә дә рәхәтләнеп өссе булганда шортик киям, кыска күлмәкләр киям. Бернинди начар әйбер күрмим мин. Ләкин хәзерге вакытта синең күлмәкләрең озынайды. Аның хәзер модасы шундыйрак. Нишләп, менә кызыл күләмдә ТМТВның узган елында мин кыска күлмәктән булдым. Начар карагансың минем күлмәкне. Һәрберсен карап барам. Һәм сырыйсым да килә, синең белән теге яхшы мөнәсәбәттә булгач, гадилек, синдә гадилек бар, әлеге гадилекне ничек саклап калдың син?
Гомумән безнең белән шундый гадиме син, яисә бөтен кеше белән дәме? Ой, белмим, мин үземне мактап утырасым килми, белмим. Ләкин гадилек түгел ул үз-үзең белән канәгатьлек. Мин просто я очень уверенный в себе просто человек. Вот и все. Менә комплекслар булганда, үз-үзеңне ничек тотырга белмәгәндә, менә ничектер кимсенеп утырганда, или кимсетенеп ничек әйтәләр соң? Кимсенеп утырганда, менә шул вакытта кеше ничек аралашырга белмичә, үзен өстәнрәк куеп, ничектер күбрәк кырысрак сөйләшергә тырыша. Менә миңа мәсәлән, синең белән сөйләшергә бик рәхәт, шуңа күрә гади генә матур гына сөйләшеп утырабыз. Асо, әйдәле хәзер менә шулай матур сөйләшеп утырганда безнең тамашачыларга мөрәҗәгать итеп алалар, үзеңнең теләкләреңне җиткерсәң иде. Хөрмәтле дусларым, хөрмәтле ТМТV караучы тамашачыларыбыз. Иң беренчедән сезгә бик зур рәхмәтләремне белдерәсем килә, минем җырларымны тыңлаганыгыз өчен, шулай концертларга килгәнегез өчен. Киләчәктә дә мин тырышырмын үземнең яңа җырларым белән сезне шатландырырга, сез инде шулай ук безнең җырларны кабул итәрсез дип ышанып калам һәм уңышлар сезгә, язгы матур кайфлар. Дуслар, Sky Service һәм Can автосалонында инде без әлеге машинаны күрсәттек. Асо, әйдә, рәхимит. Безгә киңәшләрне бирделәр, инде барсында сез күргәнсездер. Машина гомумән яхшы. Халәттә дип әйтәсем килә. Ходовойлары яхшы. Рәхмәт, сезгә бик зур рәхмәт. Игътибар белән караганыгыз өчен машинаны һәм аның бөтен яктан әйбәт булуы мине бик шатландыра. Асо, сиңа һәр вакытта да яшел утлар телебез светофорда һәм инде юлларың һәр вакытта да уңышлы булсын. Килгәнеңә бик зур рәхмәт һәм тамашачылар белән сау булашабыз. Без бүген Can Sky Service автосалонында идек. Сау булыгыз. Пока-пока. Жылы язлар тизрәк килеп җитсен һәм сезнең кәйфләрегез һәр вакыт яхшы булсын дигән теләктә мин, Динә Валиева, бүгенгә сау булашам. Киләсе атнага татар эстрадасы яңалыкларын тагын да күбрәк әзерләп куярбыз. Шоу-биз йолдызлар турында барысын да белә. Пока-пока. Шоурум стильной женской одежды «Дива» ждет вас. Готовые образы и сумочки из Италии по низким ценам. Чистопольская, 79/31. Инстаграм Дива Казан РТ. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап-ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам, так как каждая профессия требует постоянного роста. Помимо профессионалов, в нашей студии каждый сможет найти что-то для себя. Профессиональная декоративная косметика и косметика по уходу за волосами, руками и ногами. Услуги салона красоты. Наша студия – это наш второй дом, поэтому мы стараемся поддерживать семейную атмосферу и каждому гостю передавать наше тепло и заботу.